менә журнал эштәлегенә керешкәнче, сез берничә минут элек кенә безгә кадр артында әйтеп үттегез, бик күркәм кичәләрдә катнашкансыз икән. Менә шулар хакында тәэсирләрегезне бәлки тамашачылар белән дә уртаклашырга теләрсез. Алар турыдан-туры безнең мираска кагылышлы чаралар булды. Һәм анда чараларның ике зур шәхсебезгә багышланган иде. Беренчесе көндез булды. Университетның актлар залында безнең авторыбыз, безнең остазыбыз, безнең күренекле шәхесебез, тарихчы, галим, академик Илдус Абит Таһировның 85 яшеннән нисбәтле иде. Бик күп шәхесләр килгән иде, бик зурладылар. Миңа калса инде бик күңелле булды шикелле, бик матур булды. Менә ул безнең инде даими авторыбыз, безнең алдагы саннарда гына Илдус Абиның Мирсәет Солтангалиев турында бик әтрәфле мәкаләсе чыккан иде. Аның алдында гына аның дини мираска да, тарихи мираска да кагылыштаган шулай ук бер зур мәкаләсе чыкты. Ул Илдус Абин инде интервью да бирдек, шунда интервью бергән вакытта да әйттек. Ул инде нинди генә темага алынмасын, барысында менә матур итеп, аңлаешлы итеп, җиткереп, җиренә җиткереп, зыкысын чыгарып яза торган шәхесебез, күпләрнең, бик күпләрнең остазы, андый уникаль шәхес безнең бик юк. Икенче шара булды, филармониядә кич булды. Ул инде безнең мәшһүр шагыйребез, юмор сатираның остасы, Мин Тукай дип үскән шәхесебез Гамил Абзалның 100 еллыгы булды. Филармониядә кичәсе булды шуның. Бик күркәм кичә булды. Менә шуннан бик мәмнүн булып кайттык. Менә хәзер шуның тәэсирләрендә яшибез. Анда җырчыларыбыз да катнаша. Менә телебезне саклауда менә бундай чаралар бик кирәк. Гамил Абзалның менә бу май аенда как раз кичә генә булды аның туган көне иде. Менә шу юбилей 100 еллыгы 24 майда. Менә шушы чараның күбрәк булсын иде шундый чаралар дибез инде. Менә безнең шәхесләребез, андый шәхесләр бихисап, менә бу безнең алдагы санда мирасның шундый шәхесләребезнең берсе, аның менә исән булса 90 яшь тулган булыр иде. Ул безнең Габделхай Сабитов дигән бик зур прозаигыбыз, язучыбыз, хикәяләр остасы. Аның бер әсәрен генә әйтсәк тә күпләр аны искә төшерәчәк Айбаш. Айбаш дигән аның ат турындагы бик күңелләргә тигә торган, тәэсир итә торган, хәтта җылата торган, күздән яшьләр чыгара торган кечкенә хикәя үзе ат турында. Ләкин менә шул Галимҗан Ибраһимның алмашулары дәрәҗәсендәге зур әсәр. Менә шушы авторның 90 еллыгы сынапта без аның журналда фотоларын, моңарчы кулланылган фотоларын бирдек. Ул үзе Мизәлә тумасы, Мизәлә районының Югары Тәкермән авылыннан, ул авылда безнең Маршабай, шул авылдан Маршабаев дигән безнең зур шагыйрьләрбез, прозаигыбыз, Салда сәяхәт дигән әсәрне укыган булсагыз, менә шул әсәрнең авторы шушы Габделхай Сабитов, Мирсәет Яруллиннар һәм Фасил Әхмәтовлар 4 кеше Салда сәяхәт итәләр. Мөслимнең акбашыннан барып, Кама кушылган җиргә хәтле менә шушындый сәяхәт, шушының фотолары бар. Алла бирсә, алдагы саннарның берсендә шушы фотоларын, шушы әсәргә нисбәтле язмаларда бирәчәкбез. Гыйбарәләрен бирдек Габделхай Сабитовның фотоларда әйткән ише фотолары һәм аның инде менә алга таба инде тагын шулай мирасларын кулланырга тырышабыз. Безнең июнь битендә Сабантуйлар башлана торган ай. Шушы без инде ел сайын менә шушы 6нчы саныбызны, яңа санны Сабантуйларга нисбәт итеп чыгарабыз. Аны инде безнең күбрәк журналда итеп чыгарабыз. Сабантуйларга да җибәрәбез журналларыбызны. Аны Мәдәният министрлыгы безнең махсус алып тарата. Бу юлы инде без Түбән Вартыга кагылыш, анда безнең федераль Сабантуй була. Аннан соң Мөслимдә Сабантуй бит инде авыл Сабантуй шулай ук. Икесенә дә багышланган язмалар бик күп. Түбән Вартыга каршысын безнең күренекле язучыбыз Фәүзия Бәйрәмова язды. Түбән Варты шәһәре татарлары турында, анда бүген 23 мең татар яши икән ул шәһәр. 70нче елларда төзелә башлаган шәһәр буларак төзелә башлаган 80нче елларда инде шәһәр статусын алган шәһәр. Менә шушындый язмалар булачак. Әлбәттә инде күп язмаларыбыз безнең шул даими бара торган рубрикаларда була. Сүз дә юк, шәхесләребез искә алабыз, тарихи мираслар монда инде. Ничек дип әйтим? Беренче эш журналны кайсыларын укыйсыз дисәгез, мин беренче чиратта менә шул безнең мирас бу эшлеккә керә инде. Менә шуңа күрә мин тамашачыларыбызга әйтер идем. Журнал сөйләргә туры килгәндә, язылырга туры килгәндә, безнең мирасны онытмагыз дип әйтәбез. Тарихтан башлау мәслихәт һәм дөресрәк бит инде. Аннан килеп менә Мөслим бит әле үзегезгә дә нәсел ягыннан туган җир буларак нисбәтле бугай.
Siz Актаныш егете de Müslim егете de değil mi? Müslim bilen Aktaныш beyleyin benim ikisi de. Şunap da benim eti Müslim'de yaşıyor, eti Müsensav. Leron Ömür bir traktörçü bulup işleyen kişi. Medeniyetini, edebiyetini yaratırgan şahıs. Turşaoğlu'ndan bizim bir zor şahısları çıkan. Ben emin eline ettim bir yukarı tekirmenden Marşalbay falan Abdülkadir Sabitov dedim. Elanda okuyan bizim Şotapa Zeyneşi var o mektepte. Şöyle evine bizim Turşaoğlu'ndan da şöyle zor şahıslar çıkan. Anın birisinde Noyul abi Eyüpov bizim otaklı diye beytiginde. Aktörümüz Kemal Tiyatro'nun aktörüydü, artistiydi. Anasın Horas abi Eyüpov. Onlar her şey doğanlar değil, familya edeşlerine. Şöyle zor şairiydi. Horas abi de. Bizge indi köpmede derecede minnet doğanda değişik kişi. Bizim neselimizde, bizim şeylerimizde, onlar bizlerimde kişişebiz. Anlasın Mücahit abi Ahmetcanov, bollar şairi var. Şöyle şu Turşaoğlu'ndan. Ele öyle gitsen onda jurnalistler, galimler ola. Rüstem Server. Belki ne yok Rüstem'den tüyül. Lakin nispetli bulur ham ki etiyenileri şu şoğulga, bir kübüsünün etiyenileri şu şoğulga nispetli. Yarar Bigzor Rahmet, mine kıska gana arada mirasını barlap aldık. Bigzor rahmet özünüzge, tamaşaçılarga rahmet. Келесі шырашыларын күтіп қаламыз. Студиябызда қонақта Мирас журналының баш мұхарири Ләбит Лерон болды. Лайфхак сәхифәсе социаль шелтерләрдә аккаунт алып бару серләрен аңлатуын дәвам итә.